Әнкей һаман да көтә. Каршы ала кайткан сайын аргы якның кайыннары узак кайтмый торган өчен әллә алар кайгырганмы? Мине кемдер көтәдер дип яшыгам каршы ярга кайттыңмы дип әнкәй анда чыгар каршыларга мине кемдер көтәдер дип яшыгам каршы ярга кайттыңмы дип әнкәй анда чыгар кебек каршыларга. Түбән очтың инешедә ник сайыккан кибән икән утлар янмый күпләр җирдән киткән икән. Мине кемдер көтәдер дип яшыгам каршы ярга кайттыңмы дип әнкәй анда чыгар кебек каршыларга. Үлән үскән икән, ятим капка төпләрендә безне беркем көтми икән. Мине кемдер көтәдер дип яшыгам каршы ярга кайттыңмы дип әнкәй анда чыгар кебек каршыларга. Мине кемдер көтәдер дип яшыгам каршы ярга кайттыңмы дип әнкәй анда чыгар кебек каршыларга. Кайттыңмы дип әнкәй анда чыгар кебек каршыларга. Әнкәй һаман